Hayırlı сәгатте хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Көзнең җылы сәламнәрен юллап, чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Беренче котлау хатыбыз 70 яшьлек олы юбилейн каршы алучы. Хөрмәтле юбилярыбыз Шихаб Әбелкасым улы Фәтхелбаяновка багышлана. 5 сентябрь көнне Яңа Күктау авылында туып үсеп, инде күп еллар район үзәгендә гомер итүче кадерле кешебез, әтиебез, карт әтәебез Шихаб Әбелкасым улы Фәтхелбаянов үзенең истәлекле гомер бәйрәмен 70 яшьлек юбилейын каршылый. Без аны ихлас йөрәктән, алтын күзләр алып килгән матур гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Сөекле әтиебез, әниебез белән безне үстергәндәге йокысыз төннәрегез өчен дөрес тәрбия биреп, безне җил яңгыр тидерми яратып үстерүгез, яхшы тәрбия бирүгез өчен сезгә шиксез рәхмәтләребезне әйтәбез. Әтиебез гомер буе шофер хезмәтен башкарды. Ул һөнәренә һәр вакыт тугры булды. Эшләгән елларында юллар начар булса да, кушылган эшен җиренә җиткереп эшли иде. Россияне ничә кабатлар урап үтәргә туры килгәндер кадерле безгә. Гаилә корып, яраткан әниебез белән 3 балага гомер биреп, зур өметләр белән яшәгәндә, әниебез авыр шердән аякка баса алмый, бакыйлыкка күчте. Инде әтиебез, әти дә, әни дә булып, ничек кенә авыр булмасын, безнең барыбызга да үзенең күңел җылысын тигез бүлеп, укытып, безне олы тормыш юлына чыгарды. Без барыбыз да тормышта үз урыннарыбызны табып, гаиләләребез белән матур итеп, мул тормышта яшибез, эшлибез, балалар үстерәбез. Әтиебез 6 оныгының бер оныкашының уңышларына сөенеп гомер итә. Кадерле без бүген дә үзенең төпле киңәшләре белән ярдәм итеп, без нинди хәлдә булсак та ярдәменнән ташламый, оныкларына да шатланып ярдәмләшә. Әтиебез күптән инде хаклы юлда булса да, аның әле өйдә утырганы юк. Ул һәр вакыт хәрәкәттә. Үзенең олы юбилейында янгынга каршы каравылчы хезмәтендә каршылый. Без кадерле әтиебез белән горурланабыз. Әтиебезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Әлеге көндә әтиебез Зөһрә апа белән матур тормыш корып яшиләр. Аларга җан тынычлыгы, ныклы сәламәтлек, бәхетле картлык, һәр туар таңнарыңны якын кешеләрең белән шатланып каршы алырга насыйп булсын. Амин. Алдагы көннәрдә дә барыбызга да маяк булып, шатлык куанычларны уртак итеп яшәргә язсын. Әти дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Озак яшә, һәр чак сәламәт бул. Без бәхетле, тик син баранда. Иң изге теләкләр белән кызы Зирина, кияве Зинфир, улы Рөстәм, килене Ирина, бәләкәй улы Венер, килене Лирида, оныклары, оныкачлары Зиннур, Тимур, Тамерлан, Денис, Урал, Шулпан, Вадим, Амир. Хөрмәтле Шихаб Әбелкасым улы, күркәм юбилейгыз уңайыннан сез балаларыгыз тарафыннан бүген бик тә җылы эчтәлекле котлау хаты алдыгыз. Киләчәктә дә шулай кадер хөрмәттә, алардан тик ягымлы сүзләр генә ишетеп, бәхеткә, шатлыкка төренеп яшәргә язсын. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, ирәтең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәк тә син булганың өчен кадерле
qadrli kishim menim. Mühim kishim yaşavimda sen ol etim. Har vaqtda yanashimda yaratganim azizim. Ömür birsin Xudoy seni sog'likdan ayirmasin. Parlab ushgan qanotlarga davullar qo'g'ilmasin. Shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyemedim. Nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim. Shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyemedim. Nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim. Qadrli ko'zlaringda baxt nuri bilsin. Shotliqlardan suyunishdan g'umr yo'ling o'rilsin. Izgi tilak yuragimda bu shirimda hislarim. Meni baxtli sen bo'lganiga uzoq yashatgayim. Shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyemedim. Nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim. Shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyemedim. Nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim. Nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim. Qadrli kishim menim. Uzoq yasha